Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга койбір темалар турында кыскача. Түркиядә урман янгыннары котыран, янгыннар татарстанлыларның ялына йогынты ясаганмы? Волонтердан хәрби хезмәткәргә әйләнгән банкир кушаматлы сугышчы кыска вакытлы ялга кайткан. Түркиядә аномалистілік орқасында урман янгыннары құтыра. Хәзер анда бик күп Россиялеләр ял итә, шул исәптән Татарстаннан да туристлар бар. Тур агентлыгында вазгыятьнең контрольдә булуын билгеләделәр. Хәзерге вакытта туристлар арасында юлламалардан баш тарту очраклары күзәтелми. Янгыннар татарстанлыларның ялына йогынты ясаганмы? Белгечләр фикерен безнең төшерү төркеме белде. Түркия ел сайын Россиялеләрнең ялы өчен өстенлекне юнәлеш булып тора. Бигрәк тә июль һәм август айларында ихтыяҗ арта. Турагентлар сүзләренчә, хәзер бу илдә 200 меңнән артык татарстанлы бар. Әмма башланган янгыннар аркасында алар үзләренең куркынычсызлыгы турында борчыла. Ситуация с пожарами, конечно, вызывает обеспокоенность у туристов, планирующих провести отдых в Турции. Они обращаются и к нам в агентство с вопросами и просьбами разъяснить ситуацию. Поскольку власти Турции не вводили чрезвычайное положение в туристических регионах, то мы не можем рекомендовать туристам отменять свои поездки. Это все находится на решении самих туристов. Экспертлар сүзләренчә, хәзер ял итүчеләргә берни дә янамый һәм юлламаларны беркем дә тапшырмаган. Чит илдә ял итү бәясе артты, ләкин ул янгын аркасында түгел, зур ихтыяҗ аркасында. Сентябрь аена таба бәяләр төшүе көтелә дип фаразлый туристик агентлары. Тут пожар подходит больше к району Бурса. Наших туристов там на данный момент нет. Каких-либо рекомендаций от государственных органов на возврат туристов тоже не следует. Мы ситуацию отслеживаем и в случае каких-то рекомендованных действий будем их исполнять. Әмма Төркиягә ихтыяҗ алай ук зур түгел. Россиялеләр илдә ял итүгә торган саен күбрәк өстенлек бирә. В начале месяца действительно активно бронировалась Турция. Сейчас немножко спрос подупал на это направление. Сейчас у нас туристы отдают свое предпочтение отечественным курортам, в том числе Абхазию, Сочи, Адлер, Египет тоже, да, и вот, как ни странно, сейчас Китай. Янгын Россиялеләрнең ялына берничек тә йогынты ясамый, туристларга куркыныч янамый. Тур агентлар вакыйгалар үсешен күзәтә һәм тәүлек буе татарстанлылар белән элемтәдә тора. Лилия Гатина, Яна Вальдзум, яңалыклар. Мәгариф идарәсе башлыгы Хәнәфие бушап калды. Элегрәк бу постны биләгән Рөстәм Хуҗин эштән китте. Аның соңгы эш көне узган җомгада булды. Исегезгә төшерәм, Чаллы башкарма комитетында ул 2019 елдан бирле эшләде. Элегрәк ул яшьләр эшләре һәм мәгариф идарәсен җитәкләде. Аңа кадәр Рөстәм Хуҗин 41-нче мәктәп директоры булып хезмәт куйды. Волонтердан хәрби хезмәткәргә әйләнгән банкир кушаматлы сугышчы 2024 елда хәрби хезмәткә контракт имзалаган. Шул вакыттан бирле ул алгысызлыкта Ират Россия мәнфәгатьләрен яклый һәм илнең яңа төбәкләрендә тыныч халыкны яклый. Кыска вакытлы ялга кайткач ул безнең редакциягә дә кунакка килергә вакыт тапты. Добрый день. Здравствуйте. Здравствуйте. Я приехал и решил навестить вас и включить наш план военной разведки. Берничә ай элек безнең редакция хәрбиләргә гуманитар ярдәм әзерләде. Шулай ук без ватанны саклаучыларга хатлар яздык. Һәм бүген банкир кушаматлы сугышчы кунакка килде. Во время нахождения на специальной военной операции была получена гуманитарная помощь от телекомпании Челны ТВ. Были получены письма от сотрудников компании. Все письма мы прочитали, было приятно, то, что о нас помнят. Когда уже приехал в отпуск, захотел навестить ребят, увидеть вживую, пообщаться, пожать им руки, сказать спасибо, то, что нас помнят, нас поддерживают. Рәсми булмаган шартларда чәй эчкән вакытта банкир белән якынрак сөйләшеп булдым. Шулай ук аның өчен телерадиокомпания буенча зур булмаган экскурсия үткәрдек. Хәрби хезмәткәр билгеләп үткәнчә, аңа барысы да ошады. Встреча для нас оказалась очень неожиданной. В первый раз к нам в редакцию пришел военнослужащий с позывным «Банкир». Нам было приятно его увидеть, радостно на душе сразу стало. И такой очень приятный подарок он принес.
Также мы вместе попили чай в теплой душевной компании, поговорили, узнали, как у них обстоят дела. Сегодня у нас был очень необычный рабочий день. В свой отпуск к нам приехал военнослужащий, рассказал нам очень много историй. Мы смогли в неформальной обстановке с ним поговорить. Очень душевный разговор получился и очень душевная встреча. Әлбәттә, без сугышчыны тәм-томнар белән күчтәнәчсез җибәрә алмадык. Что я начинаю ценить, когда приезжаю в свой любимый город Набережные Челны, это то, что можно спокойно гулять под открытым небом. Тут нет квадрокоптеров, то есть чувствуешь себя комфортно, и это прям очень сильно меня радует. Шулда хәрби хезмәткәрнең иң яраткан урыны җиңү паркы икән, шуңа да ялы вакытында ул анда да барган. В парке Победы я люблю гулять, ну и раньше любил гулять, еще до начала специальной военной операции. Для меня это очень сильное место, где можно пройти и увидеть памятники. 2024 елдан бирле банкир кушаматлы хәрби хезмәткәр алгы сызыкта, хәтта 12 айдан соң да ул беренче тапкыр сугыш кырына керүен онытмый. Бу вакыйганың яхшы дәвамы бар. Сугышчан иптәшләре банкир кушаматлы хәрби хезмәткәрне һәм аның дусларын югалта. Алар берничә көн элемтәгә чыкмаганнар. Мы попали под артиллерийский обстрел, сидели под обстрелом несколько дней. Потом была такая ситуация, что нам нужно было оттягиваться, отходить от своей позиции и идти до пункта эвакуации. Когда начали выходить к пункту эвакуации, нужно было пешком пройти ориентировочно 5-7 километров. Мы продвигались 2 суток, и в тот момент, когда мы начали выдвигаться, у нас сломалась рация. Мы полностью находились без связи, и те 2 дня, пока мы шли, наши ребята нас полностью потеряли. Әлегә хәрби хезмәткәр үзенең ялын туган шәһәрендә уздыра, аннары яңадан алгы сызыкка тыныч халыкны якларга китәчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, Яңалыклар. Шолыда 4-нче, Татарстанда 45-нче шәһәрдә яңа Победа кибете ачылды. Менә инде 10 ел кибет сатып алучыларны түбән бәяләре белән сөендерә. Хәзер отышлы сатып алуларны яңа адрес буенча башкарырга була. Шәһәрдәшләрне Тынычлык проспекты 65 Муравейник сәүдә үзәге адресы буенча көтеп калалар. Анда тәмле һәм төрле меню өчен кирәкле бар нәрсә дә бар. Победа гадел бәяләр кибете киң ассортимент бер көнне дә битараф калдырмаячак. Җиләк-җимеш һәм яшелчәләрдән алып һәм ит балык продукциясына кадәр. Шулай ук йорт һәм бакча өчен товарлар, уенчыклар, көлкүреш химиясе һәм хәтта кием-салым һәм булар барысы да бер урында. Очень хорошо, большой магазин. Давно таких не было. Людям что нужно, да, чтобы был ассортимент, чтобы цены были хорошие. Ну, в принципе, и в доступности, чтобы все было поблизости, возле дома. Цены хорошие, ассортимент тоже есть. Да, неплохой ассортимент. Все очень, в принципе, красиво, очень, нам нравится. Смотрим, присматриваемся. Ну, хорошо, что тут давно не было большого магазина. Хорошо, что открыли. Отличный магазин, большой, все есть, выбор большой, овощи, фрукты все есть. Аңлашылмаган акцияләр урынына тотрыклы түбән бәяләр, шул ук вакытта компания сыйфатта экономияләми. Дискаунтерда җитештерү сәүдә шелтәре тарафыннан әзерләүдән, төргәкләүдән алып һәм киштәләргә килеп җитүгә кадәр катгый контрольдә тотыла торган товарлар бар. У нас ежедневные поставки как местных поставщиков, так и другой продукции. Свежее мясо, свежие курицы. У нас простая выкладка. Победа сәүдә шелтәре ушыгымнарына рациональ якын килә, бу сатып алучылар өчен түбән бәяләр тәэмин итә. Победа кибете килдем, күрдем, барысында сатып алдым дигәнне аңлата. Чалларны һәм шәһәр кунакларын Тынычлык проспекты 65 Муравейник сәүдә үзәге 1-нче кат адресы буенча көтеп калалар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Лечение, протезирование, имплантация зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка» 5227. Рекламное агентство iMedia. Более 12 лет успешной работы. Запустим рекламу на остановках города. Реклама на остановках – это эффективный способ продвижения товаров, услуг и вашего бренда. Яркое изображение на остановках привлекает целевую аудиторию и обеспечивает гарантированный контакт потребителей. Заяви о своей компании. Звони 45 19 02.